Әлеге микрорайонда яшәүчеләр белән очрашу мәдәният йортында узды. 40 ел элек төзелгән бу бина бүген җитди төзекләндерүгә мохтаҗ. Бу көннәрдә биредә ремонт эшләре башланачак. Әлеге түбән нурлатылар шунда җыелып район башлыгы Наил Шараповка үзләрен борчыган сорауларны җиткерде. Яз җитә һәр җылы яз җитә билгеләсендә. Бөтен ташу сулары безнең авылга төшә. Ишушы су безнең зиратсына төшә. Biz yaz günü meyit bulsa, meyitini jiryalımız suğa koyarız, yirriyiz, suğa koyarız. Şu meselede halde bunu... Şehirde yüzünde bir şıpşik Tatar mektebi yok. Bu mektepte benim oyunca da alıp, eğitimi oyunca da yabu dürüstüğün. Çünkü onun zdaniyesi, binası dışkıyaktan da matır, içkiyaktan da matır. Şol mektepte balalar okutulmayı. Сораулар чынлап та күп иде. Барысы да турыдан-туры микрорайон тормышына кагыла. Айрыша су мәсьәләсе кискен тора. Yazgan karayımız bize kadir yani bir işlerden. Bizler limniyisi de yok. Su aslan verip çıkmış, biz akşamızga bizden yasattık. Asıl şunun için tüleni evimizde biz akşamızga yasattık. Яшәүчеләр күтәргән һәрбер мәсьәлә буенча җентекле җаваплар бирелде. Кайберләре шунда ук оешма һәм учрежденияләр җитәкчеләре, төрле службалар белгечләре тарафыннан хәл ителде. Ә башка бәхәсле сораулар буенча Наил Шарапов яшәүчеләрне шәһәр хакимиятенә шәхси кабул итүгә чакырды. Кызыл китапка кертелгән, анда Шабыр белән дисем, анда Иван Чай дисем, анда тие нәтрүшкәләрен төрлесе, бер йөздәгән төрле нигенә үсәй, даруланыр. Хәзер алам амбразури белән басып китте, хәзер безнең бөтен республиканы басып алачак. Амброзия Түбәнуратта бар ул да? Бар, искиткеч. Шулай оешып бергәләшеп, аны яйылкып, я гербицид белән шулай теге табигатькә зыян ясамыйча, ул любой гербицидка бирелә, кстати. Ул үзәгә кырда шуның өчен үсмидә, кырда гербицид кулланган төштә амброзия үсәлми. Мондый җыелышларның максаты беренче чиратта яшәүчеләр белән аралашып, булган проблемаларны хәл итүдән гыйбарәт дип белдерде район башлыгы. Ул түбән нурлатта яшәүчеләргә туган шәһәрләре проблемаларына битараф булмаганнары өчен рәхмәт белдерде.